Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең чираттагы утырышы иртәгә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында була. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры утырышта тикшереләчәк мәсьәләләргә, шулай ук институт галимнәренең ил төбәкләренә этнографик, фольклор фәнни экспедицияләренең үзенчәлекләренә, экспедиция йомгаклары буенча китаплар нәшер итүгә багышланды. Институт директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елындагы башка проектлар турында да сөйләде. Ким Галимович, хәерле иртә. Соңгы вакыттагы фәнни этнографик фольклор экспедицияләренең үзенчәлекләре нәрсәдә? Безнең институтка инде быелгысы ел аеруча ул җаваплы. Безнең инде гомеребез шушының белән узагымын, яшәү рәвешебез, телләрне саклау, аны өйрәнү, гореф-гадәтләрне өйрәнү, гомумән халыкларның яшәү рәвешен, аның рухи байлыгын теркәп калдырып, халыкка яңадан әйләндереп кайтарып, яшь буынга җиткерергә омтылып менә шушындый нигә салынган. Шуңа инде быелгысы экспедициялар, ул инде безнең элек-электән килгән институтыбыз 39 елдан, 80 елдан артык яшәп эшли икән. Шул вакыттан беренче елларыннан ук башлап эзлекле рәвештә фәнни экспедициялар эшләп килгән безнең милләттәшләребезнең кайда гына яшәсәләр дә, аларның җыр-моңнарын, телләренең бүгенге хәлен, андагы яшәү рәвеше, аларның әйтгәндә кул эшләре булсын, ул гомумән осталыклары, абзар кураларының гомумән аларның дөньяга карашы шушы хезмәт ашада. Менә буларның бөтенсендә безгә өйрәнергә, аларның ата-бабадан калган рухи мирас нидән гыйбарәт? Ул инде төрле элеккеге гарәп язуындагы китапларны саклауда, үзебезнең зиратларыбызны саклау, андагы гарәп язуындагы кабер ташларының ни хәлдә булуы, аларны укып, аларның эчтәлеген белеп, китап рәвешендә яңа буыннарга, яшь буыннарга да җиткереп, ягъни безнең бер бөтен булып яшәү максаты куелган. Экспедиция йомгаклары буенча фәнни хезмәтләр, китаплар нәшер итү мөмкинлекләре нинди? Китаплар чыгару өчен дә гомумән менә бу экспедицияларны уздыру да безнең республикада, мин әйтәм инде күптәннән эшлим мин бу юнәлештә, безнең республикада шактый игътибар бирелә. Безнең экспедициялар дибез икән, безнең республикада 2 республика күләм программа эшләп килә. Элек-электән берсе аның инде телләр саклау үстерү программасы, икенчесе инде татар халкының үз тәңгәллегенә багышланган. Рус телендә инде ул идентичность татарского народа, сохранение идентичности. Ягъни шушы 2 программа буенча да безнең бик зур проектларыбыз, зур проектларыбыз электән дә эшләнеп мөмкинлек булмаган. Һәм инде бүген үзебез кирәклеген тоеп, гомумән республика җитәкчелеге, министрлыклар гомумән кирәклеген тойган барлык проектларны да эшләп гамәлгә ашыру мөмкинлегебез бар. Акчалар билгеләнә, экспедицияларга да, китап чыгару мөмкинлегебез дә бар. Шуңа күрә безнең институт елына 40-тан да артык исемдәге китап дөньяга чыгара ел сайын. Ул инде безнең фәннәр академиясындагы мөмкинлек кенә түгел. Татарстан китап нәшрияты безнең китаплар белән кызыксына. Менә әле 20-нче елны гына алып карыйбыз икән. Анда менә татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлегенең 2 томы дөнья күрде. Менә хәзер 21-нче елда 3-нче томы дөнья күрәчәк. Татар әдәбияты тарихы шушында басылып килә. Халык иҗаты юнәлешендә башка төрле сүзлекләр, ягъни төрле нәшриятләрне, төрле мөмкинлекләр кайбер очракта авторлар үзләре бастыралар. Менә шуларның бөтенсен дә алабыз икән. 40-тан да артык китап дөньяга чыгып килә ел сайын. Экспедицияләрдәге сирәк очрый торган табылдыклар, кулъязмалар һәм тарихи басмалар кайда саклана? Безнең инде күпләр белә, Татарстан фәннәр академиясе, тел, әдәбият, сәнгать институтының махсус аерым бүлеге бар. Без аны инде язма һәм музыкаль мирас
үзәге дип атыйбыз. Кыскача әйтеп әйткәндә, мирасхана. Ул Казан Кремле территориясында урнашкан махсус бина, аның барлык җайланмалары куелган, температура саклау, бөтен шкафлары, әйтгәндә теге түгәрәк ни белән генә, ручка белән генә әйләндереп йөртә торган шкафлар. Ягъни безнең махсус бинабыз, махсус бүлегебез, үзәгебез бар. Шушы барлык байлыкларын да саклый торган. Анда безнең 8000-нән артык төрле телләрдәге кулъязма китаплар һәм басма тагын 2000-нән артык басма китаплар. Менә шушы анда менә элек-электән килгән бөтен байлык, безгә кадәр дә эшләгән галимнәр туплап килгән бөтен байлык шушы безнең мирасханабызда саклана. Туган телләр йылында тагын нинди яңа проектларны гамәлгә ашырасыз? Яңа проектлар менә экспедиция турында әйтәбез икән. Безнең Сибир якларына экспедиция планлаштырылган. Аннан Пенза өлкәсенә безнең инде бер ел барганнар иде. Менә бу пандемияга кадәр авыру таралганчага кадәр бер ел эшләп өлгердек. Без Пенза якларында, чөнки Пенза ягы бер ел белән генә эшләп бетерә торган түгел. Анда безнең төпләнеп яшәгән милләттәшләребез, бик күп авыллар, Пенза өлкәсендә авыллар саны буенча да бик күп. Шуңа күрә быел анда дәвам итәргә җыенабыз. Нан инде Кыргызстанга барып эшләп кайту без инде узган елы планлаштырылган иде гәндә, һәм инде Кыргызстанда яшәгән милләттәшләребез, галимнәр белән бергә менә шушы. Һәм инде бүген менә эфирда да яңгырады. Безнең инде төп эш юнәлешләребезнең берсе бу инде безнең олы шәхесләребез, олы классик язучыларыбыз, галимнәребезнең исемнәрен, хезмәтләрен, иҗатын мәңгеләштерү. Тукаебызның 135 еллыгы, 23 апрельдә безнең халыкара конференция билгеләнгән. Без аны 5 ел сайын зурлап уздырабыз, махсус китап чыгарып, чит төбәкләрдән күпләп галимнәр, кунаклар җыеп эшләйдек. Ну, быелгысы ел инде беләбез, мөмкинлекләр булса да, финанс ярдәме тараф ягыннан республика ярдәм итәргә әзер һәм ярдәм итә дә, әмма ләкин менә бу шикләүләр, илдән илгә йөрү безгә инде күпчелек чиракта Татарстандагы галимнәр җыелып, әмма чит илләр, чит төбәкләрдәге галимнәр безнең интернет аша тоташыр дип уйлыйбыз. Чөнки башкача әлегә мөмкинлек юк. Шуңа Тукайга багышланган башка чаралар да планлаштырыла. Безнең инде 19 апрельдән башлап Тукай атналыгы башлана. Без инде мондагы Казандагы булган Тукай исемендәге гимназияга, Арчага Тукай исемендәге пет училищега һәм башка менә шушы рәвешле апрель айы безнең инде Тукай айы белән шушылай итеп дәвам итәчәк. Зур планнарыбыз, китаплар чыгару Тукайга багышланган күренеп торган һәм әлбәттә инде әйтергә кирәк, бу халык санын алу мәсьәләсе. Телибезме, теләмибезме, без бу мәсьәлә белән шөгыльләнергә тиеш. Ил күләмендә инде ул халык санын алу мәсьәләсе, ул икътисадны ныгыту, илнең составын белдерү, милләтләрнең санын һәм инде илнең киләчәккә барышын хуҗалык ягыннан да билгеләү төп максат булып торса, халык санын алу безнең милләтләр өчен инде ул, татар өчен аерым алганда без Татарстан белән генә шикләнмичә, Россия күләмендә милләттәшләребезнең кайда, күпме, нинди рәвешле яшәгәннәрен, саннарын алырга, алга таба эш планы корганда республика үзенең башка регионнар белән килешүләрен эшләгәндә, икътисад юнәлешендә мәсьәләләрне караганда, ике регион арасындагы әйтик, анда республикалармы, өлкәләрме, ягъни безнең анда яшәгән милләттәшләребезнең хәлен, анда яшәгән милләттәшләребезнең рухи байлыкларын, яшәү рәвешләрен ныгыту, телләрен саклау, гореф-гадәтләрен саклау мәсьәләсендә шушы килешүләр аша ныгытырга һәм инде республика тәэсир итәргә тиеш. Шуңа күрә без халык санын алу барышында излекле рәвештә эшләргә тиешбез. Иртәгә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең сезнең институтта узачак утырышында нинди мәсьәләләр күтәреләчәк?
татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү, татар телен өйрәнү, фәнни яклап өйрәнү мәсьәләләре карала. Тагын берничә чыгыш, анда энциклопедия институты җитәкчелегендә, семиотика институты, ягъни инде компьютер технологиялары аша татар телен саклау мәсьәләләре. Минем чыгыш турыдан-туры татар теленең гамәли кулланылышын ныгыту, киңәйтү мәсьәләсе, бу язма мәгълүмати мөхитне яхшырту юнәлешенә багышланган. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы Ким Миңнуллин белән әңгәмә карадыгыз.